Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбыр темалар турында кыскача. Кайгырту, игътибар һәм дәвалау Лисичанскидан килгән балалар чолда реабилитация уза. Ауруларны тагы да тизрәк һәм сыйфатлы итеп иртә стадияда ачыкларга мөмкин. Шәһәр шифаханәләре яңа аппаратлар белән тәэмин ителде. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары кешеләрне генә түгел, кошларны да коткара. Табиблар ябалакка ярдәм иткәннәр. Жылы булачак, без 20:07 йортында яшәүчеләрнең дәгъвалары турында сөйләгән идек. Алар белдергәнчә, фатирларда салкын, батареялар җылытмаган. Бүген Ремжилстрой идарә компаниясе белгечләре бу хәлгә ачыклык кертте. Алар белдергәнчә, җылылык җибәргәндә авария була, 8 һәм 9 подъездлар арасында труба тишелгән. В связи с пересечением большого количества инженерных сетей и согласованием аварийно-восстановительных работ со сторонними организациями, замена трубопровода проводилась с 9 октября по 10 октября. 10 октября в 16:30 отопление запущено, проводится регулировка системы. Җирне күмү һәм бетон япманы торгызу эшләрен 13 октябрьгә кадәр башкару планлаштырыла. Асфальт катламын җәю 10 ноябрьгә тәмамланырга тиеш. 20:07 йортында яшәүчеләр исә фатирлары инде җылына башлавын хәбәр итте. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Россиянең яңа төбәкләреннән балалар чалуда дәвалана. Проект ярты ел дәвамында гамәлгә ашырыла. Балалар бушлай Жемчужина санаториясында яши. Чуда дети дәвалау педагогика үзәгендә сәламәтлекләрен ныгыта һәм центрда тернәкләндерү курслары үтәм. Булар аутизм һәм церебраль паралич диагнозлы балалар. Проект шәһәр һәм республика хакимияте ярдәме белән тормышка ашырыла. Вова Лисичанстан чолыга әти-әнисе белән килгән тернәкләндерү курсы инде 2 ай дәвам итә. Анда дифтология, логопед дәресләре һәм башка төрле дәвалану алып барыла. Алга китеш сизелә ди малайның әти-әнисе. У нас был центр, все теперь это разбито, заниматься негде. Нам спасибо, помогли сюда попасть. Ребенок как бы задания не хотел вообще раньше выполнять. Он говорит некоторые слова, повторяет, то есть если что-то попросить, он не захочет этого делать. Вова зур нәтиҗәләргә ирешкән. Ул үзе мустакыл киенә ала, ибрләрен үз урыннарына урнаштыра һәм башка эшләр башкара ала. Дәресләр Жемчужина санаториясында үтә, бирдә гаилә вакытлыча яши. Маленькое помещение специально создано, потому что у детей, кроме того, что есть тяжелые ментальные нарушения, еще они усугубляются тяжелым посттравматическим синдромом, вызванным затяжными военными действиями, которые уже на протяжении почти 10 лет на этой территории, на территории Лисичанска. Балаларның эмоциональ халәте авыр, алар халыкның күп җыелуыннан, каты тавышлардан курка. Дәвалау һәм тернәкләндерү курсларын инде 5 гаилә алган. Тагын 2 гаилә килгән. Проектны башлап җибәрүче һәм җитәкче волонтер һәм эшмәкәр Рөстәм Гатин. Транспорт һәм аш бүлмәсен төзекләндерү өчен чыгымнарны шәһәр советы депутаты Раил Мингалиев үз өстенә алган. Эту картину мне подарила Настя, девочка, которая первая к нам приезжала по программе реабилитации ребятишек из Лисичанска. Девочка была непростая, сложная. Девочка приехала к нам без речи. Пробыла она у нас здесь достаточно долго, больше месяца. И у нее точно были прогрессы и по медицинской части, и по социализации. 13 яшьлек кыз киткәндә инде сөйләшә башлаган, истәлеккә дип ул рәсем калдыра. Анда Лисичанск һәм Чаллы герблары, Россия флагы сурәтләнгән. Шулай ук кыз туган шәһәрендә һәм Чаллыда үзенә кадерле булган әйберләрне ясаган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ауруларны тагы да тизрәк һәм сыйфатлы итеп иртә стадияда ачыкларга мөмкин. Беренче звеноны модернизацияләү сәламәтлек саклау милли проекты федераль программасы ярдәмендә шәһәр шифаханәләре цифрлы яңа маммографлар һәм рентген аппаратлары белән тәэмин ителде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Заманча рентген җайланмасы икенче хастаханәдә сәламәтлек саклау милли проекты федераль программасы кысаларында барлыкка килгән. Яңа аппарат югары мөмкинлеккә һәм әз дозалы йөкләнешкә ия. Благодаря цифровизации изображения появилась возможность отойти от растворов, проявителей
и увеличить скорость передачи данных от пациента к доктору. Әлі мұның білен генә дә бит медицина учреждениесі цифрлы маммограф белән дә мактана ала. Хәзерге вакытта аппаратны монтажлау һәм белгечләрне укыту бара. Конструкция нового маммографического аппарата российского производства позволяет получать объемное образование молочных желез, объединяя в себе современные методы цифровых технологий, высокое разрешение получаемых изображений и быстроту обследования, низкую дозовую нагрузку и, что немаловажно, низкую компрессию на молочные железы. 5 һәм 9 шифаханәләргә ультратауышлы тикшерүләр үткәрү өчен эксперт класслы яңа УЗИ аппаратлары кайткан. Рада, что появился у нас хороший ультразвуковой аппарат, легкий, мобильный, подвижный, с хорошим достаточно изображением. Поэтому спасибо за то, что у нас появился такой замечательный аппарат. Моннан тыш 9 шифаханәдә цифрлы яңа маммограф та урнаштырылган. Ул әлеге медицина учреждениесенә беркетелгән 26 меңнән артык хатын-кызга хезмәт күрсәтәчәк. Тиздән аппаратлар тест режимында эшли башлаячак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Зур йөрәкле кешеләр ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары кешеләрне генә түгел, кошларны да коткара. Табиблар ябалакка ярдәм иткәннәр медицина учреждениесе территориясендә ерткыч коштның ничек пәйда булуын хәбәрчебез ачыклады. Юлиана Матвеева ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә 20 ел эшли. Бүген дә аның эш көне башкаларыннан бер нәрсә белән дә аерылып тормый. Иртәнге сәгать 7дә ул медицина учреждениесе янында аңлашылмаган әйбер күреп ала. Якынрак килгәч, аның ябалак икәнен аңлый. Йөрәк-кан тамырлары хирургиясе бүлеге өлкән шәфкать туташы сүзләренчә, кош очып барганда бинага бәрелә һәм җәрәхәтләр ала. Мимо беды не прошла. То есть решила ее спасти. Красиво, причем было очень красиво. Я знала и слышала, что здесь у нас, вот в этих елочках, здесь обитает у нас совы, даже, говорят, было раньше 2. Поэтому я слышала, я так и подумала, что это наша достопримечательность БСМП, поэтому как мы можем ее оставить? Конечно же, сразу пришла мысль о том, что нужно ее спасать. Юлиана Матвеева мондый хәлгә беренче тапкыр юлга, әмма ашыгыч ярдәм медицина хастаханәсенең ультратауыш диагностикасы бүлеге мөдире Раван Джумабаевның хайваннарны коткаруда беренче генә тәҗрибәсе түгел. Бу юлы да ул читтә кала алмаган. Все по нам сделали, анализы крови взяли, рентген сделали. Вот. И ждем теперь результатов анализов. Сказали, что сове нужно будет побыть немножко дома, поэтому стал я счастливым обладателем совы. В ближайшее время сегодня придется купить клетку и мышек. Ветеринария табиблары ябалакта яшлы авыру бар дип шикләнә. Әлеге кошның хәлен ультратауыш диагностикасы бүлеге мөдире табиб Роман Джумабаев күзәтеп торачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген шәһәр мэры туган көнен билгеләп үтәм, аңа 64 яшь тулды. Иншалла башлыгы вазифасында Наил Мәгдиев 8 елдан артык эшли. Ул килгәч шәһәрдә бик күп кенә уңай үзгәрешләр булды. 9 яңа мәктәп һәм 20 балалар бакчасы төзелде. 2 театр өчен яңа биналар сафка басты. Ел саен юллар ремонтлана, күп кенә парклар төзекләндерелә. Шулай итеп, яңа ял итү урыннары да барлыкка килде. Иске юллар, җир асты юллары капиталь ремонтлана һәм яңа иҗтимагый киңлекләр булдырыла. Шулай мэр территорияләрне яшелләндерү белән шәхсән шөгыльләнә. Безнең телеканал коллективы да Наил Мәгдиевны туган көне белән котлый һәм котлаулы эшендә уңышлар тели. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Продсклад «Победа». Колбаски охотские от Метцлер 95,90. Крупа гречневая «Царица полей» 58,50. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 16 по 21 октября. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». В связи с расширением штата требуются слесари по сборке металлоконструкций, электрогазосварщики на полуавтомат. Опыт сборки металлоконструкций, хорошее чтение чертежей. Зарплата достойная, оформление в соответствии с ТК РФ.